Шүпрәле Татарстанның көньякын батышында урнашкан иң ерак районнарның берсе, Казаннан ерак булганлыктан алар еллар дәвамында халык хуҗалыгындагы байтак эшне Ульяновск аша алып баралар. Соңгы вакытта шүпрәлеләр республикада эшләүче 40тан артык программада катнашып, районның икътисади һәм социаль тармагын үстерүгә ирешкәннәр. Аның өстенә әле карап белә яңа федераль программалар үстәлә бара. Шуңа күрә шүпрәле актив рәвештә буларын барсыннан да кулланыла һәм һәр килгән сайын күрәбез ниндидер яңалыклар, ниндидер яңа объектлар һәм яңа эшләр. Район җитәкчелеге үз эшен оештыручы эшмәкәрләргә, крестьян фермер хуҗалыгы оештыручыларга һәр даим ярдәм итеп тора. Иске Кәкерле авылыннан Айрат Усманов 10 ел элек район авылларыннан сөт җыеп буага һәм башка якын тирәдәге сөт май заводына тапшыра торган була. 2 ел элек ул Фәргать җизнәсе белән киңәшә дә бергәләп район үзәгендә җир алып, Исток дигән сөт эшкәртү кооперативын оештырып җибәрәләр. Беренче кооператив төзелү өчен грантта участвовать иттек. Анда bizə 5 milyon grant verdiler. Hem şu grant bilen biz bu obyektini bastırdık. Onlar için tabi 21. yılda grantta участвовать etip, оборудованиялар koyup, ötken yıl sentyabr ayında süt kabul ete başladık. Акчаны алугына түгел, аны дөрес файдаланып, табышын да ала белергә кирәк. Закламый әлеге кооператив 10-га якын төр продукция чыгара башлаячак. Май сливочный, гостовские, творог, кисломолочка, йогуртлар, кефир, ряженка, сметана, сливки, колята, можно bir tuğuz продукция. Узган гасырның 90-нчы елларында менә бу җирләрдә район үзәгендәге Россия совхозы була. Узган елны район җитәкчелеге бу урында агропарк булдырган. Хәзер еллар буе ташландык яткан терлек фермаларында, производство биналарында эш гөрли. Менә бу цехта балалар бакчалары, ял итү парклары һәм спорт мәйданчыклары өчен җиһазлар җитештерәләр. Әлеге эшне Ульяновск өлкәсеннән килеп Булат Ибләмов оештырып җибәргән. Бүген биредә 10 кеше эшли. Эшләр әйбәт барса, 20-гә дә җиткерергә исәп бар ди Булат. Мин яңы башлауымына тегел, Ульяновда инде 15 ел эшләп барабыз. Быел менә 15 ел булды. Монда инде яхшы условиялар булгач, хәзер производствода эшләргә булдык. Ясыйбыз инде үзебезнең җыйган акчаларга грантлар белән тегел, хотя монда Татарстанда булыша торган мералар бар, программалар бар, хәзер аларга керәбез. Допустим, сертификацияга булыштылар. Булат фермасы белән янәшәдә генә тагын бер бик файдалы цех ачылган. Ул кулланудан калган резина, пластик әйберләрне эшкәртү буенча шөгыльләнә. Цехка элеккәнче урамнарда, яисә чүплекләрдә алынып яткан әлеге менә пластмасс резинлар бөтенсен шушы ваклашка керәләр һәм аннан китеп вакланып туралганнан соң инде әзер продукция чыгачак. Кайнар печләрдә югары температурада эретелгән пластмасс һәм резиналар җип рәвешенә керәләр һәм ул җипне менә шу кечкенә аппарат вак кисәкләргә турый. Һәм менә шушындый шимал чыга. Әлеге шималдан инде безнең машиналар өчен куела торган бөтен пластмасс әйберләр шушы шималдан эшләнә дә инде. Әйткәнемчә, Шүпрәле районы тирә күрше төбәкләрдән дә үзенә инвесторлар җәлеп итү, аларга уңайлы эш шартлары тудыру буенча да зур эш алып бара. Район эченнән генә, республика эченнән генә түгел, инде менә Ульяннан да, Мордовиядан да, Чувашстан да булган телекләре, эшмәкәрләрне килсеннәр һәм аларга монда шартлар да тудырылган. Аерым бер промзона бар, аларның билгеле бер налог ягыннан льготалары да бар. Әлбәттә инде мондагы уңай шартлар килүче эшмәкәрләр өчен генә түгел, үз эше белән кәсеп итәргә теләүче район кешеләре өчен дә тудырылган. Мисал өчен районның Түбән Чәке авылындагы агротранспорт фирмасы техника белән генә түгел, әкин багыш һәм гәрчич мае, бал җитештерү белән дә шөгыльләнә. Менә бу әле хәзер безнең яңалык горчичный масло дигән була инде. Шуны үстерәбез. Без аны күп сәсмәйбез. Без 100 гектар үзебезгә bu pazarlıklarga giderken yasayız bunu җибәрәбез Казанга, агропаркларга шулай подаркаларга бирә торганнар иде. Менә подсолнечный масло. Аны без үстерәбез үзебезнең посуларда. Ул безгә где-то 1100 гектар үстерәбез без. Шуннан сатабыз снеен, майын сатабыз. Сатабыз инде без аны Казанга, үзебезнең Ульяновск өлкәсенә, Чувашиялар, безнең якындырабыз Мордовиягә, алар да килеп алалар. Бу көнне мәдәният үзәгендә узган зур киңәшмәдә дә район башлыгы Марат Гафаров Шүпрәлдә киләчәктә дә үз эшен башлаучыларга, авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерү һәм эшкәртү тармагында эшләүчеләргә ярдәм итәргә ышандырды.